Маймыллар турында әкият тыңлыйсың киләме, Рәмия? Әлбәттә, Рамай. Борын-борын заманда түгел, хәзерге заманда яшәгән дип булган ди Гөлбикә исемле маймыл кызы. Аңа 9 яшь икән. Ул мәктәптә 3нче сыйныфта укыган. Аның 5 яшьлек Хәмзә исемле инесе дә булган. Ул балалар бакчасына йөргән ди. Гөлбикә бик тырыш укучы икән. Беренче чирекне яхшы билгеләргә генә тәмамлаганга, әнисе кызына колакчыннар бүләк иткән. Бүләк Гөлбикәгә генә түгел, Хәмзәгә дә бик ошый. Иң яхшы әйбер апага гына. Нигә миңа да юк? Дип сорый ул әнисеннән. Улым, сиңа әле аларны кулланырга иртәрәк. Вакыты җиткәч, мәктәптә тырышып укый башлагач, сиңа да алырбыз, ди. Алайса, сәламәтлегеңә зыян салуың бар. Хәмзә әнисенең сүзләрен ахырга кадәр тыңлап та бетерми. Апасының кулыннан колакчыннарны тартып ала. Әнисе Хәмзәне үзенең алдына утырта һәм булай дип аңлата. Син әле бик нәни вакытта апаң гел синең турында кайгыртты. Шешә белән су эчерде, киендерде, уйнатты. Синең үскәнеңне түземсезлек белән көтте. Хәзер дә ул синең иң якын ярдәмчең. Укырга өйрәтә, уйната, биетә. Әнисенең сүзләрен Хәмзә бик игътибар белән тыңлап утыра. Хәмзә әнисенең сүзләрен аңлаганмы соң? Сиңа әни шулай дип әйтсә, син аңлар идеңме, Рәмия? Әгәр аңламасам, минем янымда син бар бит.